Татарстаныбыз күп милләтле халыклар дуслыгын гәүдәләндерә. Туган телен, мәдәниятен, халкының гореф-гадәтләрен белгән халык югалмас. Бу җиһанда аның эзе дә җуелмас. Кечкенәдән күңелгә беркетелгән ярату хисе кебек, туган телебезгә булган ихтирам да кешене гомере буе озата килә. Кешелек дөньясы бары тик тел аркасында гына исән кала. Һәм шушы тау куышыннан чыккан кавым маймылдан аерылган дип әйтәбез инде. Бүген инде нинди генә үреләр яуган. Бу казанышларның нигезендә бары тел ята. Бүгенге цифровой информациянең нигезендә тел ята. Бөтен безнең ишкән культурабыз бөтен тармакта шушы телдә. Халык язучысының нәкъ менә безнең җирлектә гомер итүе дә районыбыз өчен зур мәртәбә. Язучының әсәрләре аша телебезнең, сөйләмебезнең матурлыгына тагын бер кат инанабыз. Татар теленә карата минем мөнәсәбәтем бик уңай инде. Татарча укытуга күчүгә без бик шат булдык инде шушы ел игълан ителүгә, чөнки инде безнең татар телебезгә мөнәсәбәт бик нык начар табага киткән иде. Шуны дөресен әйткәндә, оныклар безнең авылга кайткач бит инде гел русча сөйләшәләр. Безнең татар теле укытучысы буларак инде максатыбыз менә шушы туган телгә мәхәббәтне кечкенәдән үк тәрбияләү. Менә хәзерге заман чирем икән инде нәрсә бик борчый. Безнең балалар рус телендә сөйләшә. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында үткәреләчәк чараларга карата фикер белдерүчеләр, тәкъдим кертүчеләр дә булды. Концерт номерлары да төрле милләт халыкларының үзара дуслыгын күздә тотып әзерләнгән иде. Тамашачы төрле милләт халыкларының җыр биюләрен карап сокланды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.